Татарстан Республикасының президенті боларға тиеш. Біз аны сайладық. Біз аңарға ышанабыз. Һәм біз мына шушы үзебез сайлап алган президентыбызны үз урынында калдырырга тырышырбыз. Ни өчен Татарстан Республикасында президент булырга тиеш дип сорасагыз, җавабы бик гади. Без халык, без аны сайладык. Конституция буенча, закон буенча без халык, без үзебез җаваплы үзебезнең сайлауга, үзебезнең гомеребезгә, үзебезнең тарихыбызга. Шуңа күрә Татарстан Республикасының президенты, президент институты ул булырга тиеш. Менә безнең Татарстан президенты чит илләр халыкларына ул бер балкып тора торган авторитет. Татарстан президенты ул бит закон буенча гына президент түгел, ул бүтән татарлар өчен президент дип. Шундый бер бренд булып, татар бренды булып ялкып тора. Шуңа күрә Татарстан президенты ул бүтән татарлар президенты дип әйтсәк тә дөрес булачак. Шушы президентлык саклансын ие. Алга таба да безнең халык татар президенты дип аны сайлап алсын ие.